Азат, сәлем. Сәлем. Алсу, Азат дуэты тарқалды мәлі? Юк, Алсу Азат дуэты тарқалмайды, жырлар булачак. Бу концерт Азатның хыялы. Шуңа күрә бу сольный концерт. Кеше туган көне идеме? Азатның туган көне иде. Сез аңа сәгать бүләк иттегез. Ырым шырымнарга ышанмыйсыз мәле? Юк. Ырым шырымга ышанмыйм. Аллаһ Тәгаләгә ышанам. Сер булмаса, ничә мең тора сәгать? 60 мең. Башка акчам җитмәде. Концерт куясы бар. Соңгы арада нигә бугып киттегез име? Сире ниде? НЛ продуктлар булшамы? Мин дөрес тукланам. Мәшә мин үземнең сәламәтлегемне дә уйлыйм. Әле уйламаган булсам, 100% клиент үзебезнең продукцияны. Кыслар да булгандыр. Авызны чамалап ачам. Тиздән югарырак, киндектән астарак зур тишек нәрсә ул? Тиздән югарырак. Штан тишек. Ничек? Тишек штан? Штан тишек. Юк. Кесе. Шулай инде кесе. Мин штан тишегән бар бу. Монда тишелде мәле? Юк, монда түгел.